Сәнме тамашачы? Мен саңа сен деп дәшермен рөхсәт итсәң. Бу күңел бушату түгел. Күңел бит ул шиксез дарья. Анда әллә нәрсәләр сыйдырырга мөмкин. Мен саңа бер сорау бирәм. Ә син миңа ихластан җавап бир әле. Син мине яхшы беләсең. Әйдә якынрак таныш. Юлдашым бул. Серләшик. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сиңа. Һәрбер кешенең тормышы ул үзенә күрә бер юл. Кемнеңдер юлы озын һәм сикәлтәле, кемнеңдер кыска, ләкин мавыктыргыч. Кайвакыт кискен борылыш алдында туктап каласың да һәм уйлыйсың. Ә ялгышсаң? Ә синең адашып калганың булдымы? Минем юлыма килгәндә, беләсеңме, төрлесе булды. Кызык, мин үз гомеремдә ничә чакрым юл узганмын икән. Ә беләсеңме, күңелгә иң якын сәфәр нинди? Туган якка кайту. Анда кайтып син җан рәхәте аласың. Күңел тынычлана, яңа көч туплыйсың. Әле дә истә. Студент чак. Акча переговор пунктына барып, бер жетон алырлык кына калды. Шуңа күрә мин анда җәяү киттем. Әне бу мин, ишетәсеңме? Алло. Ишетәсеңме? Бу мин. Әне миңа уңайсыз да инде. Мин соңгы акчага жетон алып сиңа шылтыратам. Ә син хыялланырга яратасыңмы? Мин яратам. Хыялый кеше картаймый диләр әйме? Син мине җырчы булырга хыялланганмындыр дип уйлыйсыңдыр инде. Юк, җырчы булырга уйлаганым да булмады. Хәтта җырлап караган чаклар да булгалады. Хәтирә, балалар бакчасында миннән һәрвакыт Калинка җырын җырлаталар иде. Бер чара да Калинка җырын җырламыйча узганы булмый иде. Калинка, калинка моя, сад
Уйлап арадым. Шулаймы ней? Ярар. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Менә шул вакыттан алып, мин бер кайчанда арымыйм. Хәзер җыр минем өчен яшәеш. Җыр ул шиксез бер тормыш. Кемнәрдер принципиально хит сайлый. Ә мин җырны күңелем белән үз итәм. Җырны күңелең аша үткәргәндә, тулы бер тормыш мизгелләрен кичергәндәй булам. Син дә бит тамашачым. Җырны тыңлаганда онытылып, үзеңнең гомереңнең бер вакыйгасын исеңә төшерәсең. Син минең белән ризамы? Hozirgi momentda. Sizning eshituvingiz bo'yicha. Mine bir kim dedi güzel barda kızının. Nima? O'zi rozimi? Mine ana shunda umid bor. Umid bor. Шексіз хuzurлык, шундый тыныч, шундый рәхәт. Беләсеңме, күңелгә шатлык яки сагыш сыймаса, җыр туа. Тулган айга карап, чәчләремне тарап, моңсу җырлар ләкин җырлама.
Ол менің үшін har vaqt birinchi o'rinda. Ол шексіз бір дүния. Ижадта бигрәк Аның үшін шикләр юк сыман. Бәлкем бу ничектер килешле яңгырамаска да мөмкин. Мин аның җырлавына әле дә гаҗәпләнәм. Сокланам ана түгел, гаҗәпләнәм. Ул бер үк җырны 100 төрле формада башкара ала. Студияда беренче яздыруда эшен бетерергә мөмкин. Башкалар кебек кат-кат яздырмый. Керә студияга, бер тапкыр җырлый да китә. Аңлыйсызмы? Бу бит чыннан да гаҗәп. Кай вакыт мин синең алдыңа чыгар алдыннан шундый дулкынланам, борчылам, белсәң иде. Ләкин сиңа сиздермәскә тырышам. Ә үземнең ишемдә ут кайнай. Дулкынлану хисе миңа гадәттә көч бирә. Тизрәк сине күрәсе килә башлый. Бисмиллахны әйтәм дә, елмаеп синең каршыңа чыгам. Ниһаять, без килеп тә җиттек. Нәкъ шушы җирдән башланган минем сәяхәтем. Туган якка кайту юлы аннан чыгып китүдән башлана диләр. Ә син ничек уйлыйсың? Монда күптән инде берәү дә яшәми. Безгә дә 700 чакрым кайтып йөрергә бик кыен. Шуңа күрә монда ничек бар шулай.
Кеше шиксез мөмкинчелекләр артыннан сәфәр кыла. Утлар, сулар кичә. Абынса да торып басып үзенең көчле икәнен сизә. Туктамый, юлын дәвам итә. Кара үзеңә көзгедән. Син анда мөмкинчелекләре шиксез булган, көчле рухлы кешене күрәчәксең.